Сөю хакын хаклыйм диеп, гомер буе яшисен. Бик авыр булган чакта да түзәсен син, дәшмисен. Мәхәббәтне саклар өчен утлар, сулар гизәсен. Күп чакта хаклыйм диеп, күпме нужа чигәсен. Яратмаган белән авыр, башта сине сөйсеннәр, сине югалтудан куркып, утта янып кисеннәр. Мәхәббәтнең хакын хаклау, бергә кереп утларга, шул чагында гына була. Мәхәббәттен хупларга. Тигез булса дөньялары, уртак сөюне сакларга, бер дә авыр булмас иде сөю хакын хакларга. Автор Гөлнур Галимова.